Хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Эфирда янәдән мин Роза Хәйруллина һәм мин сезне бик нык сагынып, бик нык күрергә теләп эфирга чыгып сезгә кайнар үземнең йөрәк түрләренә чыккан сәламнәремне экраннар аша тапшырам. Һәм инде беләм, ышанам сез аны кабул итәсездер. Сезгә инде хәзер күңелләрегезгә дә җылырак һәм күңеллерәк булып калгандыр, әйме? Без үзебезнең эшебезне башлыйбыз, минем тамашачыларым. Туган тел телеканалының ТТ милли премия вакыйгасы бүген нәкъ үзебезнең яраткан залыбыз Яшьләр мәдәният сараенда. Берничә мизгелдән ул хәзер башланып китәчәк. Әлбәттә, иң кызыклы мизгелләрне без сезгә сәхнә арты серләрен һәм инде бүген иң популяр, иң зауыклы җырчыларыбыз килделәр катнашырга. Алар белән дә татлы әңгәмәләрне түкми чәчми ишен күңелдән сезгә тапшырырга без әзер. Шуның өчен якынрак килегез, дусларым. Дусларым, мин сезнең белән янәдән күрешүемә шундый шатмын, миндә шундый бәхетле якты хисләр бүген. Сез аны инде экраннар аша булса да тоясыздыр, әйме? Мин сезне нык сагындым, нык яратам. Һәм инде әлбәттә һәммәгезнең күңелләренә бары тик күтәренке кайф, яхшы энергетика, драйв, кайф, адреналин телим. Нет, подождите. Стоп! Экран же уже стоит. Мы с глушенного экрана начинаем. Ну давай, только тогда фанфары подержите немножко, наберите экран, чуть-чуть. Дусларым, мин менә сертификат тапшыруны алып баручысы Роза Хәйруллина килеп бастым әле үземнең менә эш урыныма. Юк, бүген мин концертны алып бармыйм. Концертны безнең бик оста, үзебезнең яраткан алып баручыларыбыз, ул Туган тел телеканалының ветераны Айгөл Габдуллина һәм инде Татарстаннан килгән бик зауыклы алып баручы, әлегә сер булып кына калсын. Бик дулкынландыргыч, бик күңелле, матур атмосфера сәхнәдә менә үзегез дә карагыз әле. Монда бер төрле үзеңне космик халәттә тойган кебек, уңда да, сулда да үзебезнең яраткан Туган тел телеканалының бизәлешләре, күренешләре һәм инде әлбәттә инде безнең чыршыларыбызны да игътибар иткәнсездер, дусларым. Чынлап та инде безнең 3нче ел рәттән Туган тел телеканалының ТТ милли премия грандиоз вакыйгасы һәрвакыт яңа ел алдыннан оештырыла. Бу инде безнең тамашачыларыбызга да, сезгә дә һәм инде әлбәттә җырчыларыбызның да күңелләренә тагы да бер төрле илаһи, серле көч, дәрт бүләк итә. Шуның өчен һәрвакыт безнең белән бергә булыгыз, дусларым. Дуслар, инде сез яраткан, мин яраткан серле сәхнә артына без сәяхәтне башлыйбыз. Әйдәгез, киттек бергәләп. Кемнәр утыра икән монда, үзләренең чыгышларын көтеп, әле инде безнең тамашабыз башламады. Берничә минут калды. Артистларыбыз инде үзләренең репетицияны күптәннән эшләп һәм тамамладылар. Менә монда безнең әйдәгез беренчеләрдән булып утыра шибәр кызларыбыз һәм инде шибәр кызларны һәрвакыт күзәтеп баручы яратучы Илшат Яппаров. Әйдә, сүзен синнән башлый. Хәерле кичләр, Илшат. Исәнмесез. Менә инде бик шатбыз әйме Туган тел телеканалында шундый матур концертка килгәнгә каушап утырабыз. Менә кызларга әзрәк кенә кайф бирәм, дәрт бирәм, каушамасыннар дип. Ишен дигәндә үзем әзрәк кенә каушадым. Күптән концертлар булган әйт. Әйе, бик көттек инде бу тамашаны. Нәрсә белән шөгыльләнде гомумән, Илшат? Нәрсәләр эшләдем? Авылга кайттым, бәрәңге казыдым, суган утырттым, кишер утырттым, шуларның күзләрен җыйдым. Инде яңалык кертең тормышыңа, менә нәрсә белән шөгыльләнә башладың син? Нәрсә? Бу бит бик матур яңалык. Аның белән мин дә шөгыльләндем. Без инде беләбез, Идрис әфәнде, сезне бик яратып, оста итеп чәчәкләр үстергәнегезне. Чәчәкләрен дә үстерәбез, помидорларын да, кишерларын да үстерәбез. Кабак быел әйбәт булды, кабачоклар. Ләкин ишенә та иң күркәме, иң матуры ул чәчәкләр. Бар без авылдан чыкканбыз, җирне яратабыз. Ләкин бар мин җирне сайлаганмын. Икенче тапкыр тусам да мин бар шул юл белән китер Ләкин шусын без һәрвакытта да авыл малайлары, авыл кызлары һәрвакытта нигезне безне онытмыйбыз. Туган җирне, туган туфракны, шуның өчен җиргә тартыла. Әйбәт, җир белән аралашу, җиргә көчеңне бир, энергетикаң ул сиңа кире кайтарып бирә. Шуның өчен мин җир яратам, җирдә үскән әйберләрне яратам. Шуның өчен барыбызга да, моны тамашачыларга да, милләттәшләребезгә дә мин теләр идем. Чәчәкләр арасында яшәгез. Күбрәк чәчәк утыртыгыз, әйбәт, җир белән мәшгуль булыгыз, әйбәт. Ул шул тиклем дава да бирә, рәхәт тә бирә, күңел тынычлыгы да бирә. Һәм әлбәттә җырларга кирәк, җыр белән яшәргә кирәк. Җыр да безне бәхетле итә, яшәргә көч бирә.
Шәп. Әфәрин, мин инде уйлыйм, экранның теге ягында тамашачылар сезгә кул чапканнардыр дип әйме. Алла, монда нинди матур перчаткалар, усак карап китегез әле. Бу теге саклану ниятеннән әллә сезнең образыгызны тулыландырабыга инде бу, шулай бит? Бу образныкы бит инде. Да, это. Әйтегез әле, без сезне матур дип күрсәтеп китик. Менә бөтен буйсыныгызны, сезнең шундый эксклюзив күлмәкләрегезне, әлбәттә, әле Ёлка фонында да сезнең белән әңгәмә алырбыз. Әлегә инде менә карагыз әле дуслар, без бит инде яратабыз сәхнә артында артистларыбызның шундый зауклы костюмнарын сезгә айрым шундый игътибар белән күрсәтеп китергә. Үзегез уйлап чыгардыгызмы, стилистлар бәшәдегезме бу костюмны? Продюсер продумывает каждый мои костюмы, да, дизайнер воплощает просто ее идеи. Тагы да бер тапкыр әфәрин, уңышлар дип менә дәшәсе килә. Анастасия Макарова булды сезнең каршыгызда. Хөрмәтле дуслар, әлбәттә инде тамаша башланырга 5-10 минут калып килә. Безнең инде Туган тел телеканалының алыштыргысыз алып баручысы, ветераны, ул үзе әйтә, минем сүз түгел, динозавры. Син үзең әйттең, Айгөл. Сценарийны кабатлый, гомумән, Айгөл, хәерле кичләр, ничек синең хәлләр, кәефләр, һәрвакыт инде балкып торасың. Рәхмәт, Роза. Юк, начинап та сценарийның иң гомумән башы бит инде концертны башлап җибәрүче, бер карасаң җиңел, бер карасаң нык авыр. Белмәгән кебек хәрефләр күрә башладым. Хәтта инде моны үзем яздым дип әйтсәк тә була, Дилә белән, безнең Диләбез белән. Бөтенесен дә аңлыйм, бөтенесен дә беләм, дулкынланам шул катлы. Әле бит әле бүген синең алып барушыңда яңа Искәндәр әйбит. Без аны сценарийда да әйтеп үтәбез ул турыда. Беренче тапкыр шундый зур мәртәбәле концертта мин Татарстанның халык артисты Галиәскәр Камал театры актеры Искәндәр Хәйруллин белән бергә эшлим. Айгөл, менә дулкынланам дисең, әйме? Менә сиңа дулкынланганда гомумән нәрсә ярдәм итә? Барып тизнә чәй эчәсеңме син? Юк. Алайш. Дугалар укып аласың, нәрсә ярдәм итә сиңа? Сәхнә дуга укый торган җир түгел дип әйтәләр. Шуңа күрә мин менә шул аркамны тигезим дә, осанкамны киттек Айгөл димин дә, чыгам сәхнәгә. Менә шушы мине дулкынлануны баса. Аннан соң дулкынлануны баса инде профессионализм. Әгәр дә син теге чыгып нәрсә сөйләреңне белмәсәң, әлбәттә ул дулкынлану сине каплый, дулкын кебек. Шулай бит инде дулкын кебек каплап куя. Үзеңне тота белергә кирәк. Менә шушының белән генә үзеңне син баса аласың, үзеңнең борчылуыңны, дулкынлануыңны. Аңлаталдым микән? Үз-үзеңә ышаныч. Шул бирә сиңа көч, чынлап та тәвәккәл итеп сәхнәгә чыгып концертны башларга. Насыл бит менә күрәбез, хәзер концерт башлана, 2 минуттан сәхнә артында артистлар, йолдызлар. Менә уже шушыны күреп тә син дә ниндидер җаваплылык арта. Бу бит гадәти генә концерт түгел. Бу бит милли премия. Бүген милли премия тапшырыла. Монсы инде дуслар, үзегез дә аңлап киткәнсездер. Шундый уникаль, кабатланмас безнең Зәйнетдин. Сәлам! Яхшы, рәхмәт. Синең хәлләр ничек? Аллага шөкер. Мен бүген беренче номер башлайм, шуңа күрә йөгергә кирәк миңа тиз генә ярыйм. Яра, синең йөзеңдә бер дулкынлану юк. Мин толкынланмыйм, чөнки мин беләм, что бу Алла бирһә, максималь 100% эшләячәк бу. Ярый, без соңрак син бәчәшәбез, яме? Туган тел җир шарын әйләнә. Туган тел һәр йортта. Татар һәм башкорт телләрендә. Дәүлек әйләнәсенә эшләүче беренче музыкаль телеканал. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз! Исәнмесез, кадерле дуслар! Туган тел сезне кайнар сәламли! Туган тел милли премия тантанасын быел Туган тел телеканалы 4-нче тапкыр үткәрә. Туган тел телеканалы әлбәттә яңа исемнәр дә ачты. Туган тел милли премия тантанасы ачык дип игълан ителә. Үзе кебек уникаль, үзе кебек җитез генә, тиз генә уникаль кызлар белән басып торам монда Зәйнетдин. Хәерле кичләр сиңа, Зәйнетдин. Хәерле кич, салам. Ой, инде сездәге образлар монда сүз юк, бары хисләр генә карагыз әле, хөрмәтле тамашачылар, ничек итеп матур итеп, зауыклы итеп киенгәннәр. Зәйнетдин, син һәрвакыт батырсың, син һәрвакыт тәвәккәлсең, әйме син нәрсәдә генә, нинди генә уен коралларын уйнамыйсың, нинди генә тавышлар җырламыйсың. Гомумән әле бармы син менә теләгән, әмма дә ләкин булдыра алмаган берәр менә шундый талантың синең? Әлбәттә күп. Мәсәлән, нәрсә эшләргә син әле менә куркыбрак торасың? Ой. Белмәйм, даже нимәдән куркамдыр.
Ну, теләк бар, барлык һөнәрләргә өйрәнергә. Әлбәттә, мин һәр вакыт кайда гына йөрәһәм дә, яңа төрле инструментлар эзләйм, яңа биюләр, яңа костюмнар эшләп, без инде куркмаенса, шундай төрле образлар эшләп сыгышырга тырышабыз. Шуңа күрә уйлыйм, Алла бирһә, менә һез тагын да яктырак, тагын да моторрак, тагын да, так скажем, эксклюзивныйрак номерлар һәм дә инде бездән шоулар күрергә дип уйлыйм. Амин, көтеп калабыз. Һәм шундый сорау, менә Зәйнетдин, син үзеңнең холкыңны әйдәле менә 3 сүз белән тасвирлап кит әле. Нинди кеше ул син? Сер итеп кенә тамашачыларына әйтеп китик әле. Беренче сырдан тырыш дип уйлыйм. Чөнки секретне булмаган, мин барлык үземнең халәтләремдә тырышлык аркасында үстердем. Һәм инде бурса әйткәндә позитив кеше дип уйлыйм. Позитив яктан уйлап, һәр вакыт минең бөтен хыялларым тормышка аша. Һәм дә инде яхшы уйлар белән һәр вакыт хыялланып яшәгән кеше дип уйлыйм. Кызлар, сез әйтеп китегез әле, нинди кеше ул Зәйнетдин? Бер сүз белән генә. И жрец, и на дуде игрец. Наташа не понимает. Наташа, опишите, вот какой он Зәйнетдин, вот его характер. Одним словом, да, желательно. Харизматичный. Я согласна. Зәйнетдин, менә син һәр вакыт позитив булыр өчен тагын нәрсәләр эшлисең үзеңнең тормышыңда? Менә кемдер марафоннар үтә, тренинглар үтә, дугалар укый, мәчеткә йөри, ә син нәрсәдән менә көч аласың? Менә күрсәләм. Бuna шундай кызлар эргәләп булганда ничек инде позитив булмаска. Димәк, кызлардан илһам алып иҗат итә икән Зәйнетдин. Менә бит, менә серләрне ашабыз дуслар. Анастасия, нинди хисләр кичердең син Уфа тамашачысын тоеп? Эмоции вообще безумные, потому что уфимские зрители самые искренние зрители. Я уже несколько раз, уже очередной, наверное, в 3-й раз выхожу на эту сцену, и всегда приятно получать ваши аплодисменты, вашу реакцию, и очень хочется возвращаться на эту сцену вновь и вновь. Рәхмәт, Анастасия, менә шул тиклем миңа тагы да кызыклы синең татар телендә җыр башкаруың. Әйт әле бер генә куплет үзеңнең яраткан җырыңны башкарып кит әле татар телендә, әлбәттә. Мин еласам, синең күзләр яшьле. Мин елмайсам, синдә көләсем. Син бит әни үз-үзеңне онытып, балам диеп яши беләсең. Афәрин, мин менә рәхәтләнеп микрофоным булмаса, менә шайтып кул чабырыйм. Искиткеч, рәхәт, күңел түрләренә үтеп керде Анастасия. Зур рәхмәт сезгә. Уңышлар. Вагапо фестиваленең гран-при иясе, күпләрнең яраткан җырчысы, менә шундый үзе бәләкәч кенә, тыйнак кына, ягымлы безнең Ранис Габбасов. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исән-сау килеп җиттек сезнең якларыгызга. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Туган тел телеканалына безне шулай менә шундый милли мотор премия чакырган өчен Туган тел премиясына һәм бик зур рәхмәт әйтәсем килә инде. Әлбәттә, тамашачыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алар булмаса, бу премиялар булмас иде. Мин бик сезне сагынам. Тизрәк пандемиялар бетсә инде, концертлар башлансын иде. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Әлбәттә, әти-әниемә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Рифат Ахметовичка Фаттахка аңа бик зур рәхмәт. Чыннан да без бик зур эшләдек. Ул безнең өчен тырыша. Һәм инде алдагы елларда шуңа матур итеп иҗат итәргә язсын. Һәм инде киләсе елыбызга Алла бирсә, исән-сау гына концертларыбызда күрешергә язсын. Бик зур рәхмәт сезгә барыгызга.
Ранис, менә син шундый мөмкинчелек булсаймы, нинди актермы, героймы, кем урынына үзеңне куеп карарың? Бер көн кем урында яшәп карарың син? Беләсезме, менә бер роль уйныйсым килгән иде, теге Шурикның роле. Шурик менә шул хәтле ошыл менә юмористический персонаж, шул хәтле шей менә бик уйныйсы килә менә шул нинди рольне. Мин аны киноны бер 100 мәртә карагандыр инде, ну һаман карыйс килеп тора иншептер менә. Шундый теге ни нәрсәле күңелгә ятты инде кино. Менә бик уйныйсы килә. Ну мин конечно Шурикка ошамаган. Но уйныйсы килә. Nişi keyifler. Uğranlarda yana kişke otalar. O aşığı bir yer kaytıp gilemin. Kötü balamın sen ağlın. Deresene gene gözlerin. Gidip rahat bir kulübüzdük. ТТ Милли премия 2020 тантана итә дуслар, һәм инде 4нче тапкыр халык мәхәббәтен яулаган безнең яраткан популяр җырчыларыбыз үзләренең матур статуэткаларын тотып басып торалар. 4нче ел инде Уфа шәһрәсендә шушы вакыйгада, шушы матур бәйрәмдә чыгыш ясадылар. Нинди хисләр кичерәсез сез? Без бик Hisler taşıyı. әйе, тирән хисләр кичерәбез. Бу безгә бик зур бәя, Без бу чараны бик көтеп алабыз. Һәм бик рәхәтләнеп, сөенеп, шатланып киләбез. Миңа калса тамашачылар да бу милли премияны бик көтеп алалардыр. Һәм бу премияның киләчәге зур булсын. Һәм инде яхшы җырлар, яхшы артистлар ачылсыннар иде бу премияда. Bu teге pauzadan soң Уфада сагындырган. Сәхнәдә сагындырган, барсы бергә сагындырган. Шуңа күрә шундый мөмкинчелек сәхнәгә чыгып җырлаганда, ничектер беренче тапкыр чыккан кебек синең сүзләрен унтмасам ярар иде. Син булсын халык ничек безне сагынган микән халык менә шундыйлар чынлап рәхәт. Менә рәхәт. Теге әйтәләр бит әле, җыр ул менә безнең өчен чынлап та җан азыгы. Biz nindi генә эштә эшләсәк тә, безнең башка эшләребез булса да, без бер кайчан да иҗатны ташламаячакбыз. Бу безнең кичкенәдән әтияннәребезнең безне шуның өчен үстергәннәр, шушына юнәлешкә китерелгәннәр, без үзебез шуңа килдек ничә ел, һәм без моны бер кайчан ташламаячакбыз. Иҗат итәчәкбез, без тамашачылар белән күрешәчәкбез. Ходай гына ярмасын. Амин, шулай булсын. Ялындырган булып йөрисең, яратсаң да мине син үзең. Килмә йөрмә дисең артыңнан, куасың син мине яныңнан. Китмә, китмә дип ялына, кочагыңа кереп сарыла. Сагынамын дип уйлыйсың, ышан җаным сине сагына. Хөрмәтле Туган тел телеканалының сыр төпкән тамашачылары, сезнең каршыгызда легендар җырчыларыбыз Зәйнә Фәрхәдинова һәм Зөфәр Билаловларның уллары Ак Булат басып тора. Хәлләр ничек Ак Булат? Аллага шөкер, бөтен каналыбызның караучыларына якынлашып килә торган яңа еллар белән котлыйсы килә. Уңышлар, иң изге теләкләр, иң ак теләкләр Ак Булаттан. Диңгез яры дулкынлыкын йөрәгемә ишек кага, күзләреңнән мия җаным, тамчы тамчы яшьләр тама. Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары сезнең каршыгызда, шулай ук инде танылып килгән җырчыларыбызның берсе Илзидә Госман. Хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез, хәерле кич. Күптән түгел генә шундый иҗат дөньясына кирип киттегез. Илзидә, гомумән сез нәрсә белән шөгыльләнәсез, нәрсә сезне китереп җиткерде бу иҗат дөньясына, җыр-моң дөньясына дип сорыйк әле.
Гомумән җыр дөньясы инде балачактан мине үзенә тарта, бик урау юллар аша булса да, инде сәхнәдә үз урынны зур сәхнәгә аяк бастым дип саныйм, үз төркемем белән инде күп җирләрдә булырга туры килде. Җырга мәхәббәт инде балачактан килә, инде 4 яшемдә үк җырлый башладым. Бик матур табигатьле, үзе сәнгатькә җырга тартып тора торган, Балык Бистәсе районы Югары Ырга Тулуш дигән авылда туып үстем. Мәхәббәт җырга шуннан килә. Бу заманда җырчы кешегә иң авыры нәрсә икән? Танылу авыррак бирелә, чөнки җырчылар да күп, инде бик күп матур җырчылар, матур җырлар күп. Шуңа күрә үзеңне күрсәтү өчен, халыкка таныту өчен шактый гына тырышырга туры килә. Һәм ТТ милли премияга нинди теләкләр җиткерәсегез килә? Туган тел каналына иң беренче үземнән зур рәхмәт. Минем җырларымны кабул итеп алган өчен һәм дә сезгә, хөрмәтле тамашачыларга җиткергән өчен мин сезне барыгызны да яратам. Сезне яңа еллар белән чын күңелдән тәбрик итәм. Инде барлык авырлыклар, барлык мәшәкатьләр артта калсын иде, пандемия артта калсын иде. Инде без чын көчебез белән тагын илһамланып, сезнең янга, сезнең каршыгызга матур җырларыбыз белән килсәк иде. Яратам сезне, хөрмәтле дуслар. Инде Туган тел каналына да безне шулай сезнең белән таныштырган, кавыштырган өчен зур рәхмәт. Кешеләрне сөя торган, мин дә шул йөрәк әле яшәргә көч биргән өчен, син миңа кирәк әле сагышларны куар өчен, син миңа кирәк әле синең кебек изге җаннар булса да сирәк әле. Бу юмористлар кырында басып туру үзенчә бер дуслар шундый көлкүле рәхәт атмосфера. Әбри Хабриев, алып баручы җырчы, юморист, паразит, хәлләр ничек? Главный паразит түгел, Аллага шөкер. Күрү белән ул нидер шундый позитивның юмор хисләре, җөмләләре белән күңелләрне күтәреп китә инде. Син менә чынлап та күбесенчә җырчымы? Синең күңелеңә гомумән нәрсә якынрак, Әбри? Җырлау, пародия ясау, юмор сөйләү, әллә инде башкамы? Әйдәм мин сиңа фәлсәфи рәвештә җавап бирим. Миңа иҗат якын. Иҗатның теләсә кайсы юнәлеше. Мин бит шигырьләрдә язам, көйләрдә тудырам. Менә хәзер соңгы вакытта аранжировкаларга тотындым. Тагын бер зур яңалыгым бар, роман яза башладым. Әй, бәлки киләчәктә зур бер драматург та булып китәрмен. Бик рәхәт булды миңа синең җавапларыңны тыңлау. Менә шушы иҗат юнәлешендә үзең теләгән уңышларга ирешергә сиңа гомумән кем ярдәм итә? Кемнәрдән син киңәшләр сорыйсың? Минем сәхнә тел укытучым Илсәр Илдусовна Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында миңа бик төпле белем биргән укытучым. Мин аның белән шигырьләремне язгач, әсәрләрнең яки башка берәр кыска очерклар язгач, аңа җибәрәм, аның белән киңәшләшәм. Шулай якын дустым Ринат Галиәскәр, шулай бик шәп төпле фикерле шигырьләр яза, аңа җибәрәм, аның белән фикерләшәм. Тормыш иптәшем, иң төп киңәшчем, иң беренче аңа күрсәтәм, ничегрәк укып кара дип, ул миңа үзенең әйтә. Монда булайрак, монда булай. Чөнки минем хатынга дип әйтегәндә тормыш иптәшемә ярау бик кыен. Әгәр дә ул инде үзенең теге урыс әйтмеши пичәтен суга икән, димәк өмет бар дигән сүз. Шулай ук әлбәттә инде Инстаграмда урнаштырып барам, иҗат иткән бөтен әйберләрне, җырмы, шигырьме яки башка әйберме. Иң зур фикер ул тамашачы фикере. Әлбәттә тамашачы ни дия, шулай була. Әлбәттә. Һәм инде Әбри, елдагыча традицион рәвештә әйдә әле безне кутлап китә әле. Кем булып сөйләргә? Бәлки синең яңа хәзер инде пародияң бардыр. Яңа ел белән шигырьме сөйләп, инде тамашачыларыбыз үзенең изге теләкләреңне җиткерәсең киләме? Кем булып менә? Яңа түгел, минем сөйләм белән пародияләргә бик басым ясаганым юк. Минем күбрәк җырлар. Әллә нинди яңа әйберләр бар дип тә әйтә алмыйм. Әлегә иҗат ителеп кенә килә, язылып кына килә. Аны бит инде шулай фаш итәргә ярамый әлегә тамашачыга, бит аны кызыгы бетә. Шуңа күрә үз тавышым белән генә җиткерим әле монысында. Бөтен Туган тел каналын, бөтен Туган тел каналын караучы тамашачыларны, бөтен Туган тел каналында эшләүче барлык хезмәткәрләрне 2021 ел белән котлыйсым килә. Үгез елы. Үгез белгәнебезчә бик көчле хайван, бик үҗәт хайван. Тәкәббер хайван. Нәкъ менә шушындый үгез кебек үҗәт булып, тәкәббер булып, көчле булып, 2021 елда барлыкка килгән кыенлыкларны, авырлыкларны менә лай иттереп кенә җиңеп чыгарга насыйп булсын. Шулай, ышанычта иман байлыгында әлбәттә. Әлбәттә. Күңелебез тыныч булсын, сәламәт булыйк. Иң мөһиме шунысы.
Амин, шулай булсын. Рәхмәт сиңа. Әбри Хабриев булды, уникаль шәхес. Бик хөрмәт итәм. Хөрмәтле тамашачылар, сез минем кулымда бик матур чәчәк гөлләмәсе күрәсез. Гомумән бу чәчәк гөлләмәсе һәм инде безнең бүген артистларыбызга бүләк ителгән барлык матур чәчәк гөлләмәләре, алар инде безнең спонсорларыбыз, Туган тел телеканалының бик якын дуслары Семисветик чәчәкләр салоны. Әйтергә кирәк, бу салонда бик тә оста чәчәк гөлләмәләре ясаучылар, эшләренең остазлары эшли һәм инде тәүлек әйләнәсенә сез аларга мөрәҗәгать итеп, якыннарыгызга матур, көтелмәгән чәчәк гөлләмәләре бүләк итә аласыз. Семисветик, без сезне яратабыз. Сәнсез хәерле кич. Кәйфләрегездән, йөзләрегездән күреп торам, кәйфләрегез бик шәп. Азат, сезнеке ничек? Аллага шөкер кәйфләр. Ярый, сезнең бит инде хәзер гаилә куруыгызга, менә бит сез яшь гаилә булгач, шуның турында күбрәк сораштырып китәсе килә, кызыклы безгә. Ел ярым булып китәйме? Ел ярым булды инде, Булып килә ел ярым Ничек бер-берегезгә карашлар, ничегрәк үзгәрде, гомумән гаилә тормышы нинди хисләр тудыра күңелләрдә? Барысы да яхшы, гөрләтеп яшибез. Biz электән үк бер-беребезне беләдек, һәрвакыт гастрольләрдә гел бергә идек инде. Хәзер инде менә күбрәк ашарга пешерергә туры килә миңа. Һәрвакыт бергә ятабыз, бергә торабыз. Алай да гаилә коргач бит инде ул ниндидер ыгы-зыгысыз булмый диләр, әйме? Ул ыгы-зыгыларында инде әлбәттә әйтеп китәргә кирәк. Дөрес кабул итәргә, алар бары тик үсәргә генә ярдәм итә. Сезнең гаиләдә күбесенчә тавыш нәрсә өчен чыга? Авыр сорау, нәрсә өчен чыга? Әйткәнчә икебездә кәҗәмәгез, икебездә Сүзләе. Соңгы сүзне әйтеп каласы килә һәрберебезнең. Шунлардан вакыт тавыш күбрәк чыгадыр. Булай һәрвакыт аңлашып, киңәшләшеп эшлибез. Ансысы менә точно инде. Ярый, рәхмәт. Без инде бу матур яшь парга әлбәттә уңышлар телибез. Киләчәк яңа еллар белән. Пока-пока. Саулыгыз яңа еллар белән. Сәлам авылкайым, сәлам матур балачагым. Туган җирем, туган йортым, бик сагындым. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, экраннар каршысында әле минем үзем өчен дә әле ачылмаган шундый яңа артист Радик Миңнебаев. Әйтегез әле, без аның нәкъ үзеннән белеп китик әле. Кайсы яклардан килдегез сез? Җыр белән кайчан иҗат итә башладыгыз? Һәм инде бу сезнең беренче Уфа сәхнәсендәге чыгышыгызмы? Шулай беренче дип әйтергә була. Шушындай зур сәхнәдә мин үзем тумыштан Чакмаш районы Яңа Бирдә авылыннан яшим инде Уфада күп еллар. Менә бер 2 ел элек җырлар белән шулай шөгыльләнә башладым да, үземә дә ошап китте дип әйтеп була инде, әйбәт. Шуңардан соң менә шулай җырлап киттек инде. Клиплар төшереп, җырлар алып. Бу сезнең хоббимы? Бу безнең хобби да. Төп эшегез нәрсә белән бәйле? Төзүче. Мин безнең строительный фирма, йортлар салабыз, ремонт эшлибез. В общем, сезгә мөрәҗәгать итәргә була инде шәһәр эчендә үй салырга уйласак, шулаймы? Була. Ремонтларга. Скидкалар ясыйсызмы? Ясыйбыз, сезгә ясыйбыз. Туган тел милли премиясына зур рәхмәт. Мине шулай зурлап чакырганыгыз өчен. Шуңа күрә аларга, сезнең коллективка, туган телгә телим иҗади уңышлар, күп тамашачылар, тазалык, сәламәтлек, в общем, иң изге теләкләр. Бүген көндә сезгә, рәхмәт сезгә зур итеп. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Туган тел телеканалының генераль директоры Вахидов Азат Галинур улы. Хәерле кичләр сезгә. Исәнмесез. Менә быел 4нче мәртәбә Туган тел милли премиясын үткәрәбез. Иң яхшы артистлар, иң яхшы җырчылар катнаша. Хәзер уже сөенеп, көтеп, шушы бәйрәмне көтеп торалар. Чынлап та традицион рәвештә инде нәкъ шушы матур яңа ел алдына декабрь аенда оештырыла бу бәйрәм. Һәм инде сезгә, үзегезгә дә әле иҗади кеше буларак шундый сораулар бирәсе килә, Азат Галинур улы. Әлегесе вакытта ничә җыр иҗат иттегез? Гомумән, җырлау белән әле сез сау булашырга уйламыйсызмы? Киләчәктә дә шулай үзегезнең моңнарыгыз белән дәвам халыкны куандырырга
Тырышасызмы? Жырларны жырлайм, үзем язам. Хәзер менә бүген җырлаган җырымның шигырен дә үзем яздым, музыкасын да үзем яздым. Ну күңелдән чыккач нишләтәсең инде? Кайсы вакытта ул сезнең күңелегездән чыга икән? Үзем дә белмим. Ничектер менә яңгырлы вакыттамы, кояшлы көннәрнеме, ниндидер хәл, ниндидер хисләр кичергәндәме? Аның вакыты юк, аның үзе менә шул нишләптер белмим. Үзеннән үзе иҗат чишмәсе ташып чыга да җырлар туа. Ә менә уйдан, күңелдән чыга. Сезгә инде без әлбәттә җырларыгызның саны артуын һәм инде аларны башкаручылар артуын да теләп, иҗади уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Карашкайын иркәли жанны, күңелемдә хисләр бураны, балкытучы күңелдән ямыны, яратмыйча сине буламы, үрелгәндә куллар туташыр, тик бер адым гына барабыз, ял көн эстәп сөю учакка, янсак та без бергә янарбыз. Хөрмәтле тамашачылар, Мәскәүдән Казанга, Казаннан Уфага килеп җитте бик яраткан безнең үзе композитор, үзе җырчы Гүзәлия. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Кәефләр ничек дип сорыйм инде, бик аратмадымы? Юк, туган телгә килгәч, кәеф шәп. Һәр вакытта аша. Без дә инде сезне зур түземсезлек белән көтеп алабыз безнең тамашаларыбызда. Гүзәлия, сез ничәнче чыгышыгызны бүләк итәсез инде ТТ милли премия тантанасында? Икенче ел киләм, шатланып. Бәхетле кеше мин менә икенче статуэтка. Бу алкалар турында сорау бирмәсәм, мин бүген йоклый алмаячакмын. Гүзәлия, ничә сум кайдан алдыгыз? Әйдәгез әле, сөйләп китегез әле алкалар турында. Бу әлбәттә яшәп иҗат итүче, иҗат дип атыйм инде, чөнки бу чын мәгънәсендә иҗат итә, индивидуаль һәрбер кешегә менә миңа килешле иттереп зәвыклы шундый алкалар ясады, төрле украшениялар инде ясый ул миңа. Гомумән сез нинди менә үзегез тасвирлагыз? Мин инде ачыкладым сезне. Соңрак әйтеп китермен. Үзегезне ничек сез тасвирлар идегез? Нинди кешесез сез? Мин шундый, ничек дип әйтим соң, җиңелрәк кеше. Эшкерсез мин нәрсә уйлаганны әйтәм дә шуның белән онытам. Усаллыкны теге үземдә җыеп, үчитә торган кеше түгел. Менә миңа начарлык эшлиләр, мин ярар диям дә китәм дә барам. Шулай ук инде һаман да интернет челтәрләре безнең артистларыбызның яшәр рәвешләрен безгә ачык итеп күрсәтеп торалар, үзләре дә аны салалар. Гүзәлия, сез Макдональдсларда еш ашыйсызмы? Гомумән менә андый ризыкка ничек карыйсыз? Кергәлим иптәшләр, кергәлим, булгалыйм, төрле гелбит инде файдалы шундый тәмсез ашлар гына ашап булмый бит инде дуслар. Пп дип кенә утырып булмый. Кай вакытта шундый менә саулыкка бәлкем зыян китерә торган ризыклар да ашыйсы килә, үкләр дә ашыйсы килә, бутерброд да ашыйсы килә, бәрәңге дә ашыйсы килә. Кыш җиткәч, күбегез бит инде авылда үскән кешеләр. Хәтерләсәгез, элек авылда нәрсә киек аякка? Ничек? Пима, итек инде, әйме? Буй бәләкәй, моның кадәр менә пима кигезәләр миңа. Ике турба кигән кебек. Яни мискенгәем арттан бераз булса да кисә, инде мискин бала аягын бөкләп җыри алсын дип. Кем авысыннан калганны кие, кем апасыннан калганны кие. Минем абый да юк, апа да юк. Гомер буе бабайдан калганны кидем. Әллә Ходаем, шын киез итекләр киеп килгән инде. Әйе, нәкъ үзе танығансыздыр дуслар, юморист Рамил Шарапов һәм Шарапҗанов. Шарапҗанов ул әле күптән түгел генә бирелгән үзенең уйлап чыгарган исем. Аның исеме, дөресен әйткәндә, аны халык тапты. Ул тик Шарапҗанов түгел, ул Шарапҗан. Кемдер башта Габделмыек дип кушмакчыларга, кемдер Шарипҗан. Халык сайлагач, ничек халык телендә Шарапҗан булып калды. Мин инде хәзер теге күбрәк Рамил Шарапов дип тә эндәшмиләр. О, Шарапҗан килгән икән дип кенә теге халык күбрәк Шарапҗан дип кабул итә инде хәзер. Син чынлапта күптән түгел генә шундый яңа юнәлеш дип тә әйтү дөрес түгелдер инде, әйме? Әмма ләкин күбрәк хәзер социаль челтәрләргә видеолар эшли башладың, шулай бит, Рамил? Ул дөресен әйткәндә, беләсезме ничек? Менә ничек безне яптылар карантинга дип әйтик инде. Ул шунда килеп чыккан. Ул минем үземнең фатир бар, үземнең туган якта Буада. Һәм шушы мыек 8 ел полкада ятты. Бернинди эшләмичә. Мин кайчандыр театрда эшләгәндә ясаткан идем. Һәм инде әтинең майкасы бар иде.
Менің енді қызықлы актуаль темалар келе башлағаш, мен бірін түсіріп қараймын әлі. Бір түсірдік, екі түсірдік, әлі аның біріншісін біз кіші қатын білән түсірдім енді неге кірге. Өзімнің қатын түгілі. Мен қатынға айттым, айтам, гіл көрші қатына жүріп болмаз, давай екеу түсірік дедің. Әлігі күнде 104 серия болды. Ой, әфәрин деп кенә әйтәм инде, әлбәттә сыкланып, менә Не волновайся, самое главное. Ярый, не волновайся. Я ешла бит аны син корона сүзең ул Я оставь на меня покой. Әйдә бераз тиле бул, шашып яратып, акыллы булып яшәргә картайгач та бар вакыт. Әйдә бераз тиле бул, шашып яратып, акыллы булып яшәргә картайгач та бар вакыт. Алтын кош тотканмын, Юсия нишанчы тотым милли премиясын тотып басып тора икән безнең Уфа сәхнәләрендә. Эшмәкән, ничә икән? Бер елны да калдырмыйлар ял. 4-нче димәк. 4-нче димәк. 4-нче. Гомумән күпме синең монда статуэткалар? Бар, шактый Аллага шөкер. Шатланасың, сөенәсең? Әлбәттә инде Роза, үзебезгә күрә инде эшебезнең нәтиҗәсе бит инде ул. Зурлап торалар, чакырып торалар, рәхәт бит инде. Шулай Юсия, 2020 ел инде Аллага шөкер тамамлана, менә синең Аллага шөкер. Аллага шөкер. Алай да Юсия Instagram чаталарында карап торабыз, шул тиклем тамашачыларның көннән-көн арта концертларын гөрләп узды Казан шәһәрләрендә. Әйтәле Юсия, серләр калмасын арада, иң кыйммәтле сәхнә күлмәгең синең ничә сум булды? Әйтмәйм инде. Нишләп кызык бит? Юк, сиңа кызык инде. Бөтен тамашачылар сорарга куштылар. Юк, менә кара. Хәзер менә әйтәм икән бер төгәл бәяйме? Кемдер уйларга мөмкин. Шушы да булдымы инде кыйбат кит инде моннан. Анда минем җизнәйнең апасы, теге банкир хатыны, вообще 3 тапкыр кыйбатрак күлмәкләр киеп йөри. Тоже миңа артистка дип. Кемдер өчен бу әйтергә может. Аба, бу бит минем 2 еллык зарплатам. Син балакаем шаштыңмы әллә дип. Шуның өчен әйтмим. Нәрсә өчен син тормышта акча жәллисең? Акча жәлләмим. Бер нәрсәгә? Бер нәрсәгә дә жәлләмим. Бүген генә яшимдем дә, әйтәм, әллә иртәгә була, әллә юк әле дим дә. Рәхәтләнеп. Булган тотасың. Тотамый. Мен җыя белмисеңме син дә киләчәккә, шотлар, ашыфкатлар. Юк. Шуның кадәрле рәхәт иттереп керә тора, чыга тора. Шулай рәхәт була тора. Премияларны яхшы өләшәме соң? Аларга камерага шулай дип әйтергә тиешләр иде. Димәк, премияларны яхшы өләшә. Ярый, рәхмәт, эксклюзив кабатламас яраткан сөекле Юсия Бадретдинова. Рәхмәт зурлавыгыз өчен, бик зур рәхмәт. Менә шулай очрашып яшәргә насыйп булсын. Миләшнең өзелгән сәйләне, җир тулы кып-кызыл төймәләр, яр буйлап атлыйлар гайшыклар, суда чайкала көймәләр. Идрис әфәнде, меңләгән тамашачыларның мәхәббәтен яулаган, меңләгән чыгышыгызны тамамладыгыз дисәм дә һич ягыш булмас әйме. Менә дулкынлану хисләре елдан-ел арта барамы, кәмиме, әллә инде хәзер ничек? Әгәр дә дулкынлану булмаса, артистның тормышы бетте дигән сүз. Сәхнәгә чыгарга ярамый. Син сүндең, син үлдең дигән сүз. Чөнки һәрбер чыгыш, менә бүген дә шул хәл дулкынланып чыгам, һәрбер адымыңны әйткәндә, атлаганда, һәрбер сүзеңне, һәрбер җырыңны җырлаганда дулкынлану булмаса, син чын артист түгелсең. Аллага шөкер, миндә менә шушы тойгы узак еллар буе сакланып килде. Ул, мин уйлыйм, бер профессионаллекнең бер күрсәткече дип. Әлбәттә, осталык килә еллар үткәч, менә инде 40 ел сәхнәдә, әйбит, шушы дәврдә тәҗрибә тупланган, ләкин барыбер дә сәхнәгә чыгу белән, тамашачыны күрү белән икенче бер мөхит туа. Икенче бер аңлатып бетмәслек ниндидер бер сихри дөнья барлыкка килә. Анда дулкынланмыйча булмый. Идрис абый, кулыгызда ничәнче ТТ милли премия статуэткасын тотып торасыз инде? Монысы махсус бүләк. Әлбәттә, бирелгән менә шушы бүләк, анысы грим бүлмәсендә, монысы инде махсус әйтегендә бүләкләү. Мин Туган тел каналына һәм аның җитәкчеләренә, сезгә барыгызга да, әйбит, операторларга безне төшергән барысына да, чөнки аларның күзе аша без карыйбыз бөтен дөньяны. Барыгызга да зур рәхмәт әйтәсем килә. Чынлап та бу милли премияның булуы ул бик әйбер. Елда булып тору, һәр вакытта да бу премияга тартылып торалар. Татарстан артистлары да, Башкортстан артистлары да, әйбит. Барысы да эләкми бит монда. Ой, зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт. Безнең киләчәктә дә әле сезнең шулай сәхнәләрдә тамашачыларга искике җыр моңнарыгызны, яхшы ичкерсез энергетикагызны яхшы итеп бүләк итүегезне теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, барыгызга да.
Гармон көйләре, яшел ширәме, гүя килләме, искә төшерми күңел түзәме. Авыл көйләре, капка төпләре, яңгыр янда гармон көйләре, яшел ширәме, гүя килләме, искә төшерми күңел түзәме. Иркенләп кенә әле шундый көлеп кенә шаярып кына сәхнә артында йөри безнең танылган, популяр, мега хатын кызлар мәхәббәтен яулаган безнең супер Әнвәр Нургалиев. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, Роза. Карап торам, кайфыгыз бүген аеруча шәп, Әнвәр. Вообще бүген суперский бит, чөнки мин бит туган телдә кунакта. Миңа бүген премия бирәләр еще, дип әйттеләр. Шуңа күрә минем кайфым яхшы. Һәм инде күптәннән Сине күргәч меңләтә яхшы. Рәхмәт инде монда җылы сүзләр өчен рәхмәт. Сезнең инде чыгышыгызга әзерләнергә озатабыз. Әңгәмә сезнең белән тагы да булачак әле ярый. Килештек, сөйләштек. Яхшы. Сагынып көтәм язлар кайтканны. Шомырт чәчәкләре атканны. Күңелемдәге шомырт исләре Яшлыгымның кайнар хисләре Шомырт чәчәгенең исләре Хатırlата язның кичләре Сул буйларын ничә әйләнде Бирергә дип шомырт бәйләме Нәрсә телисе килә? Әлбәттә, шушы мизгелләрдә телисе килә һәрбер кешегә сәламәтлек, саулык, ышаныч һәм инде җырның дөньясы белән һәр даим бергә атлап барыгыз. Киләчәктә дә инде безнең Аллаһы бирсә һәр даим шундый матур күңелле тамашаларыбыз, сезнең күңелләргә дәрт, яшәргә ышаныч һәм яхшы энергия бирә торган концертларыбыз һәр даим булып торсыннар. Бүгенге сәхнәдә чыгыш ясаган иң популяр артистларыбызга, оештыручыларга, әлбәттә инде сезгә, тамашачылар, һәммәгезгә дә рәхмәт сүзләре җиткерәсе килә. Безнең белән бергә булганыгыз өчен. Ә мин инде һәр вакыттагыча сер итеп кенә тапшыруның алып баручысы Роза Хайруллина сезне яратып, киләсе очрашуларыма тиклем сау-сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз, пока-пока дип кенә дәшәсем килә. Мин сезне яратам.